Сәлам, дуслар! Рәсем ясау ustaлыгын үстерәсе килгән малайлар һәм кызлар, шулай аларның әти-әниләре. Сезне Шаян рәссам сәламли. Оста, шул ук вакытта Шаян рәссам булу өчен тырыш, үзеңә таләпчән, пөхтә булу кирәк. Моны исегездән чыгармагыз. Сез минемчә нәкъ шундыйлардан. Әйдәгез әле, вакытны бушка уздырмыйбыз, тизрәк эшкә күчик. Бүген без сезнең белән песси рәсемен ясарбыз. Сез әзерме? Яхшы. Кара маркер алабыз да. Менә шушындый зур гына түгәрәк ясыйбыз. Өскә өлешен тоташтырып бетермибез, ә монда колакларын ясыйбыз. Хәзер инде тоташтырып бетерсәк тә була. Күзләрен ясыйбыз. Түгәрәк уртасына кара маркер белән ул түгәрәкнең эчен буяп куербыз. Ә монда шушындый баш өлешенә сызык сызабыз. Дусларым, сез өчпишмак ашарга яратасызмы? Мин бик тә яратам. Хәзер менә шул өчпишмакны күз алдына китерәбез дә борынын ясыйбыз. Синең борыннары бәләкәй өчпишмак кебек була икән. Борыныннан аста авызын ясыйбыз, матур гына килеп чыга. Башның аскы өлешенә менә шушындый сызыклар сызырбыз. Ул инде тәпиләре булыр. Алгы тәпиләре. Һәм арткы тәпиләре. Гәүдә белән тоташтырабыз да булды. Монда койрыгын ясыйбыз. Песиләр үзләренең койрыкларын бик яраталар. Менә ясадык. Инде күзләренә керфекләр дә ясап чыгыйк. Озын булсыннар. Матур булсыннар. Бантик тәстәп куйыйк әле. Бу безнең Шаян песси кызы. Песиләр йорттагы хайваннар белән дус тату яшиләр. Ә безнең песси кечкенә генә чебийне үз итә. Чебий ничек аңа матур итеп карап тора, күрәсезме? Ә хәзер менә монда без җир ясыйбыз. Ал карандаш белән пессине буй башлыйбыз. Колагыннан буй башлыйм мин. Пессиләр бик тугры хайваннар. Торган җирләренә әйләнеп кайту өчен озын юллар үтә алалар. Нью-Йорк пессие үзенең хуҗасын 5 елдан соң эзләп таба. Моның өчен ул 3500 километр юл уза. Пессиләр тәүлегенә 18 сәгать йоклыйлар. Йомшак, җылы җирдә алар көне буе йокларга да әзер. Ә безнең пессинең йоклау урыны ак кагаз өсте булсын әле. Инде коңгырт карандаш алып, пессинең буялмый калган башын буйык. Сезгә шуме, дусларым? Пессибез бит бик матур килеп чыкты. Бантигын беләсезме нинди төскә буйыбыз? Яшелгә. Юк, әйдәгез әле, зәңгәр булсын. Яшел төскә без ширәмне буярбыз. Песси ширәмдә утырып тора. Пессинең дусты Чебийне нинди төскә буйык икән? Сарыга.
тымшыгын буямый калдырабыз. Чөнки кошларның тымшыгы гадәттә нинди була? Мин яраткан кызгылт сары. Синең инде хәзер борынын, кылак эшләрен шәмәхә төскә буяп кылсак та була. Шаян песи баласы рәсемен буяп та бетердек. Яхшы килеп чыкты. Карандашларны җыеп куйык, маркер белән песинең борыны астына нокталар истик. Сипкелле булсын әле. Ә мондый өзек-өзек сызыклар белән песинең гәүдәсен бизәп чыгыйк. Әлбәттә инде безнең рәсем һәр вакыттагыча җылы һәм якты. Шуның өчен без монда кояш ясыйбыз һәм болытлар истибез. Табигать матурлыгы да өстәлде безнең рәсемгә. Бу таң вакыты ди. Шуңа күрә без әйдәгез болытларны зәңгәр су төскә, ә кояшны кызгылт сары төскә буйыбыз. Эхей, исәнме ди ул сиңа псидус? Сиңа Шаян дип исем кушабыз. Бар әйдә, дусларың белән уйна, ә мин үземнең дусларым белән сау буллашам.